Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Студияда сезне мин Эльза Әхмәтҗанова сәламлыйм. Тапшырыбызның иҗат төркеме белән бергә матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Республикабызның Югары Ыслан районында яшәүче халык күбесенчә рус милләтеннән. Шуңа да карамастан мәктәп һәм балалар бакчаларында татар теленә игътибар зур. Татарстанда яшәүче төрле милләт вәкилләре татар теленә, гырыф-гадәтләребезгә, тарихыбызга ихтирам белән карарга тиеш дип саныйлар бирде. Хезмәттәшебез Фәннур Хәсәнов Югары Ыслан районында булып, моңа үзе инанып кайтты. Югары Ыслан муниципаль районында 16 меңнән артык кеше, алар арасында милләт буенча беренче урында руслар, аннан кала татарлар, чуашлар, мордвалар, башкортлар, марилар, удмуртлар һәм башка халык вәкилләре дус һәм тату яшиләр. Барлык милләт халыкларының мәнфәгатьләрен тигез кайгырту, динен, мәдәниятен үстерү, традицияләрен һәм гырыф-гадәтләрен саклау буенча күләмле эшләр башкарылып килә. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов Дәүләт Советына юлламасында телебез, халкыбызның уртак байлыгы һәм мирасы, рухи яктан берләштерүче зур көч. Бу эштә барлык хакимият органнары һәм иҗтимагый оешмалар катнашырга тиеш. Туган тел үз халкың белән нечкә элемтә. Без аны саклап калу өчен барысында эшләячәкбез. Бу алдагы буын алдында әхлакый бурыч дип билгеләп узды. Районның 85 еллык тарихы бар. Безнең иң мөһим эшебез хәзерге заманда шул тарихка без үзебезнең изне кертеп калдырабыз. Милли мәсьәләләр буенча без үзебезнең үсешне, телебезне саклап калу, традицияларыбызга үзебезнең баш июбез, аларны һәр вакытта да үзебез белән яшәтеп килү, йолаларыбызны бергәләп кабатлап, әби-бабаларыбызның калган мирасын кеше буыннарга да тапшыру өстендә эшлибез. Бу вазгыятьтә үзеңнең туган телең, татар теле, дәүләт телебез, аны саклап калу, үстерү турындагы законны тормышка ашыру юлында без бик зур эшләр башкарабыз. Үзебезнең рус телле районыбызда инде безнең 20% кына, 21% кына татарларыбыз бар. Кайбер класста 2 бала, башка класста 3 бала, берсендә 4 бала, аннан да артып битмәгән татарлар. Аларның бөтенесен бергә җыйгач кына шул 20% чыга. Шул балаларны ничек булса да үзебезнең телебезгә, нинди юллар белән, нинди уку әсбаплары белән, сөйләшүнең нинди алымнары белән ничек иттереп саклап калу турында без менә бик күп татар теле укытучылары белән шуның турында борчылып яшибез. Туган телне саклау һәм үстерү, аны өйрәтү өчен шартлар тудыру мәгариф системасының өстенлекле эш юнәлеше һәм аның әһәмияте елдан-ел арта. Бу юнәлештә күп санлы программалар һәм проектлар тормышка ашырыла. Сәлем укыту методик комплекты. Ул юнәлтелгән рус телле балаларны татарчага өйрәтүгә. Эффектив алымнар белән, коммуникатив алымнар белән, сөйләү аркылы сөйләм. Менә шулар аркылы һәм Мещерякова Валентина Николаевнаның ул вакытта 17 елларда бик исеме таралды һәм без аны белән алып бара башладык дәресләрне авторлык системасы белән. Ул инглиз телен ничек иттереп татар-рус балаларына өйрәтсә, шул чит ил телләр технологиясе белән татар телендә ничек рус теле балага дәүләт теле буларак җиткерергә икәнен өйрәтте ул. Һәм менә хәзерге көндә инде безнең балаларыбыз 20% булса да безнең районда 50%-ка якын татар телен сайлыйлар. Татар теле ана теле буларак укыйлар. 25%-тан артыгы рус балалары сайлап алган, тагын ишү дәүләт теле буларак. Ата-аналар үзләре риза. Ата-аналар сайлап ала хәзер баланың нинди предмет өлкәсен сайлап алу бик кирәк әйбер. Чөнки без дәүләтебез, дәүләт, республика, Татарстан дип атала. Шуңа күрә татар белән башлап китәргә кирәк. Татарстан Республикасының дәүләт телләре турындагы закон нигезендә татар теле һәм әдәбияты дәресләре барлык муниципаль район мәктәпләре һәм балалар бакчаларында укытыла. Милли тәрбия бирү юнәлешендә дә шактый эшләр башкарыла.
ашырыла. Инде без бердән-бер гимназиябезнең татар класслары ачып киләбез. Былтыр 11 бала килгән Мусачиста татар классына. Быел 16 бала килде. Алар бик яхшы гына өйрәнеп киләләр. Әти-әниләре бик риза. Кыенлыкларыбыз да булгалый. Кадрлар мәсьәләсе. Үзебез аны шишәбез, табырга тырышабыз, кайтарабыз. Менә үзен биреп, саллы иттереп балага аңлатып, үзенең эшендә булган белемен балаларга биреп, ата-аналарга аңлатып, ата-аналар җыелышы үткәреп, менә шундый комплектлар белән эшлибез әле без. Менә шулайрак кирәк аны өйрәнергә дип аларны да өйрәтеп кайвакыт. Менә шулай иттереп шундый янып йөрүче укытучылар булганда гына үзебезнең калган җыган менә туплаган укытучыларыбыз балаларга бик яхшы белем бирә. Татар теленә хөрмәт, кызыксыну хисләре тәрбияләү, телне үзләштерүгә теләк булдыру өстендә барлык укытучылар, тәрбиячеләр җитди эш алып бара. Безнең коллективта барлыгы бергә тәрбиячеләре белән бергә 38 кеше, гимназиядә барлыгы 400 бала, шуларның 227-се татар теле өйрәнәләр. Бу бик күп процентны безнең өчен тәшкил итә. Шулай ук татар телен дәүләт теле буларак та өйрәнәләр, татар телен туган тел буларак та өйрәнәләр. Монда безнең рус балалары да йөри, татар балалары да йөри, катнаш гаиләләрдән дә балалар йөри, һәм башка милләт балалары да безнең татар теле өйрәнәләр. 2 ел элек безнең мәктәптә без кайбер фәннәрне татар телендә өйрәнү һәм татар телендә тәрбия эшләре алып бару буенча класслар ачып җибәрдек. Грант оттык 500 мең сум күләмендә һәм мәктәптә гимназия Есили дигән радио ачып җибәрдек. Менә монда безнең балаларыбыз инде үзләренең матур шигырьләрен сөйләр, матур җырларын җырлыйлар. Бу эш безнең мәктәптә иртәдән алып кичкә хәтле мәктәп радиосы сөйли. Мөгаллимнәребез бик әйбәт татар телендә сөйләшәләр, күбесе һәм тәрбия эшләрендә без күбрәк татар теленә игътибар итәбез. Хәзинә түгәрәге бар, рус һәм татар балалары татар телендә матур сөйләшергә өйрәнәләр. Укучылар, безнең бүген әдәбият дәресебез патриотик рухка багышлана. Иң беренче экспозициябез безнең Бөек Ватан сугышына багышланган. 20-нче елда безнең мәктәп Зинуров Нәбиулла Шәфик улын йөртә башлады. Ул Советлар Союзы герое. Шуңа күрә безгә шундый идея туды. Аның исеменә багышлап без музей ачтык. Бу музейда аның шәхси әйберләре, шулай ук Бөек Ватан сугышында халык булган безнең райондаш сугышчыларыбыз, Афган сугышында катнашучылар, шулай ук безнең мәктәбебезне бетереп, бу махсус хәрби операциядә катнашып халык булган укучыларыбызның шәхси әйберләрен куябыз. Исәмсез кунаклар, һәм барлык якын дуслар, без сезнең күптән көтеп бәйрәмгә әзерләндек. Бәйрәм бүген балалар бакчасында дусландык, кунакларны чакырдык барсында. Белем бирүнең беренчел һәм тел өйрәнүдә иң үтемле баскычы мәктәпкәчә белем бирү. Республикада мәктәпкәчә яшьтәге балаларга туган телдә белем һәм тәрбия бирүче балалар бакчалары шелтәре саклана. Барлык балалар бакчаларында да балаларны 2 дәүләт теленә өйрәтү программалары тормышка ашырыла. Наш детский сад открылся в 2015 году. Безнең Кояшкай балалар бакчасы 2015 елда ачылды. Барлыгы 85 бала йөри. Төрле милләт балалары. 66% рус милләте, 22-се татар, 12-се башка милләт балалары тәрбияләнә һәм белем ала. Тәрбия рус һәм татар телендә алып барыла. Татар телен өйрәнү 3 юнәлештә оештырыла. Балалар, әтә-әниләр һәм тәрбияче педагоглар белән 2022 елда безнең Кояшкай балалар бакчасы телләрне өйрәнү һәм саклау проекты юнәлешендәге конкурста катнашып, беренче урын яулады. 500 мең сумлык грант оттык. Бакчабызга кирәкле уеннар сатып алдык. Бу табыш балаларны тәрбияләүдә зур мөмкинлекләр ачты. Бу безнең бакчабызның татар теле кабинеты. Монда инде без балаларыбызны татар теленә өйрәтәбез. Кабинетыбыз искиткеч матур, төрле әсбапларга, төрле җиһазларга бик тә бай. Менә күптән түгел генә кабинетыбыз тагында, бакчабыз тагында байыды. Чөнки безнең өчен бик озак көтелгән, бик шатлыклы вакыйга булды әле. Республикабызның 100 балалар бакчасы акыллы уеннар
жиынтығына ие болған сертификатлар алды. Һәм инде менә безнең бакчабызда шушы сертификатка ие булды. Без дә алдык. Бу безнең өчен инде зурдан-зур шатлык. Чөнки акыллы уеннар бу үзенә бер төрле уникаль проект. Уеннар искиткеч кызыклы, матур. Бу проектның төп максаты балаларда телебезгә кызыксыну уятырга һәм булган сәләтләрен тагын да ныгытырга, тагын да үстерергә, тагын да баятырга. Бүген без балалар белән түбәтәйләрне татар халык бизәкләре белән, ләләләр белән матур итеп бизибез. Үзебезнең элеккедән калган традицияләрне без үзебезнең Кояшкай балалар бакчасындагы егетләргә, кызларга, балаларга өйрәтәбез. Добро пожаловать в нашу светлую горницу русской деревенской избы. Безнең якты өебезгә рәхим итегез. Бүген Пасха бәйрәменә әзерләнү күренешен күрсәтәбез. Йомыркалар буйыбыз, табын әзерлибез. Балаларга Пасха бәйрәменең мәгънәсен аңлатабыз, тарихын сөйлибез. Хәерле көн, дуслар! Без Дагыстан халкы милли йортында бәйрәмгә әзерләнәбез. Кавказ ягында мөгез ул байлык, кунаклар каршылау, сыйлау билгесе. Шулай ук бездә генә пешерелә торган хәлвә һәм пәхләвә милли ризыкларында күреп, агыз итәргә мөмкин. Ана тыры бакчада, син унадан кырасың, аргасындыр, кикысың, йыклайды йылдызың. Әлли, бәлли, бәлли, бәл. Без татар милли традицияларын хөрмәт итеп яшибез. Безнең гаилә татар ризыкларын бик тә ярата. Шуңа һәр көнне өйдә баскан тыкмаш, эш пешмак, бәлешләр пешерәбез. Айлинәм дә өйрәнеп үсә. Без бүгенге көндә менә шушы Кояшкай балалар бакчасында балалар белән күп төрле инде чаралар үткәрәбез. Җырлыйбыз, биебез, шаярабыз, көләбез. Балаларга музыка белән шөгыльләнү бик ошый. Чөнки алар музыкадан дәрт алалар, көч алалар һәм әлбәттә инде яратып безнең музыка дәресләренә йөриләр. Кечкенәрәк балаларны инде уеннардан матур итеп башлап китеп, җырларга, биергә өйрәтәбез. Биюләрдән, җырлардан килеп чыга инде безнең авылга гыйләр, кич утырулар. Олырак балаларга без ноталар белән дә өйрәтәбез. Музыкаль инструментларны беренчедән күрсәтәбез, нинди музыкаль уен кораллары дип, аннары инде анда әкрен генә уйный башлыйбыз. Менә шулай ноталар белән әкрен генә музыкаларда чыгарабыз. Балалар безнең бакчабыздан үсеп, буйга җитеп, мәктәпкә киткәч, алар инде әлбәттә бөтен эшкә өйрәнеп китәләр. Мәктәпләрдә һәм балалар бакчаларының күбесендә музейлар һәм китапханәләр эшләп килә. Музейдагы эш кораллары, киемнәр, көнкүреш әйберләре, дәресләр, тәрбия чаралары үткәргәндә менә дигән күрсәтмә әсбаб булып тора. Менә бүгенге көндә Кояшкай балалар бакчасында 3 ай элек кенә безнең халкыбызның күңел җәүһәрләре дигән музей ачып җибәрдек. Бу музейның төп өлеше без балаларга әхлаки тәрбия бирү, аларны көнкүрешкә өйрәтү, менә тормышта кулланыла торган әйберләрне җыю тора. Музеебызда төрле милли татар киемнәре дисеңме, чабаталар дисеңме, читекләр дисеңме, нәрсәләр генә җыймбыз. Шушы җыйган әйберләрдән балаларга аны күрсәтеп, тарихларын бөтенесен сөйләп, балалар безгә төрле сораулар бирәләр, без бөтен булган сорауларны ачыклык кертеп, аларны балаларга өйрәтәбез. Без инде бу әйберләрне бөтен үзебезнең балаларның әти-әниләреннән сорыйбыз, үзебезнең коллегаларга мөрәҗәгать итәбез. Кем нәрсә белән булыша ала, һәммәсе дә безгә булышлык кертә. Татарча да яхшыбел, урысча да яхшыбел. Икесе дә безнең өчен иң кирәкле затлы тел. Дөньяда иң матур ил ул минем туган илем. Дөньяда иң матур тел ул минем туган телем. Тел мөхитен саклауда мәктәпкәчә һәм гомуми белем бирүнең дәвамчанлыгын тәэмин итүне ата-аналарга аңлату эшләрен дөрес оештырудан тора. Менә оныкларыбызны инде без үзебезчә бик шатланып гимназиядә 2нче ел татар классы ачтылар. Шунда без бик теләп бирдек. Чөнки үзебезнең телне югалтасы килми бит әле. Безнең өчен үзебезнең балаларыбызның, оныкларыбызның саф татар телендә рәхмәт әйтүләре, өстәл артына утыргачтан бисмилла әйтүләре ул безнең өчен бик зур бүләк. Әлхәмдүлиллаһи ялгышмадык дип уйлыйм. Сәнгать йортларында үтә торган чараларга авыл җирлекләрендә
кешеләрне татар шараларына китерәсе кыен. Аларны җәлеп итәсе кыен. Ул бит татарча бар, бит рус кешесе авылда, рус кешесе күбрәк. Менә шундый проблемабыз да безнең бар. Сәнгать йортында да бик күп концертлар оештырырга тырышабыз инде. Үзебез дә катнашабыз. Үзешчән сәнгатьләрдән Хәзинә исемле һәм Иделкә исемле ансамбльләребез эшләп килә. Бик матур гына. Менә алар өстенә тагын зур артистларыбызны шәһәрдән, республикабыздан китерәбез. Аларны шакырып китерәбез. Менә алар килгәндә инде безгә кыенрак сез дә килегез дип әйтергә, клуб тулы булсын дип, Дом культуры 400 кешене сыйдыра. Бөтенесе килеп, урыннар буш булмасын дип. Аллаһка шөкер. Менә бүгенгесе көндә инде менә 1-2 еллардан бирле күбәйделәр алар. Безнең тырышлыкны күрәләрдер. Анар үзләренә дә мәдәниятлар елы булды бит инде. Һәм телләр, туган телләр һәм халыклар бердәмлеге еллары булды. Аңлый инде ата-ана. Аларның теге балалары да күрсен, үзебез дә күргәл ди. Ни өчен татар классына бирдегез соң бу рус районында балагызны дигәндә без уйламадык та, ул бит безнең дәүләт телебез дип алар җавап бирәләр. Менә андый ата-аналар бирәк тә безгә якын. Һәм безнең әле соңгы вакытта 2 елдан бирле эшләп килә Чуваш түгәрәкләре ди. Чувашлар безнең 3%. Һәм менә шулардан 2 түгәрәк ачып җибәрдек. Чуваш колориты дигән һәм Чуваш фольклоры. Гаилә елында каян килеп чыккан гаиләләре, нәрсәләр киеп йөргәннәр, нинди милли ашлар белән алар сыйланганнар, нишләгәннәр, менә шулар турында ата-аналар аңлый, что ул безнең дәүләт телебез. Бераз булса да белсен. Рус теле сәгатьләре алар булай да күп, расписаниедә. Алар җитәрлек. Аларга тагын истеп тагын русский родной дигәне бар. Русский родной да баручылар күп. Но менә безнең яртысыннан күбесе родной татарскийны сайлап ала русларда. Менә шунсына без гаҗәпсенәбез, бик шатланабыз, чөнки менә телен сайлап алган үзенең җирлегендә, мәктәпләрендә шул телгә татар тел укытучысына кирип киткәч, ничек шатланмыйсың инде. Мәгариф өлкәсендә ата-ана, укытучы, мәктәп җитәкчеләре, балалар, район җитәкчеләре бергәләп менә шулай йомгакта кайныйбыз. Бергә үзебезнең максатыбызга ирешергә тырышабыз. Республикабызның күп милләтле татар теленең дәүләт теле булуын исәпкә алып, туган телләрне өйрәнүне тәэмин итү безнең зур бурыч. Һәрбер төбәкнең аның менә үзгә генә булган үзенчәлекләре бар. Һәм әлбәттә һәр муниципаль районның булсын һәр төбәкнең үзенең мөмкинлекләре бар. Шулай бит ул милли составтан тора, ул мәктәпләр санынан тора, балалар бакчасы санынан тора. Һәм инде шушы мәгариф системасында, әлеге районның мәгариф системасында эшләгән педагогик коллективтан тора, бигрәк тә аның тотрыклы булуыннан тора. Югары Ослан районына килгәндә искиткеч үзенчәлекле район. Мин беренче чиратта Гөлгенә Искәндәревна исәпкә алыр идем. Чөнки менә күп еллар дәвамында шушы районда ул хезмәт куя, чын мәгънәсендә ихластан хезмәт куя. Һәм инде ул аңлый әлеге райондагы милли составның үзенчәлегеннән чыгып. Әмма шулай да Гөлгенә Искәндәревна профессионал хезмәткәр буларак ул мәгариф турындагы федераль законның үзенчәлекләрен, федераль дәүләт белем бирү стандартларындагы булган мөмкинлекләрдән чыгып үзенең эшен оештыра. Системалы эш алып бара. Әйтик, менә күп кенә вакытта ишетергә туры килә, менә милли мәгарифтә шундый авырлыклар бар, кыенлыклар бар. Ул авырлыкларны, кыенлыкларны белә һәм белә торып, менә шуны чишү юлларын уйлый. Дәвамчанлык һәм системалылык белән ала. Беренчедән, менә әйтик, татар төркемнәрен балалар бакчасында булдыру эше белән шөгыльләнә башлады 2 ел элек һәм бүгенге көндә ул менә шушы беренче төркем балалары алар инде 2нче сыйныфка күчәләр агымдагы елда һәм инде яңа бер төркем әзерләнеп килә агымдагы елда балалар бакчасыннан мәктәпкә күчәргә. Менә ул безнең нәкъ шушы эшчәнлекнең дәвамчанлыгын күрсәтә. Аның менә бүген традициялары санала дип әйтик, бүгенге заман өчен дип әйтик. Бөтен мөмкинлекләрне аңлап, бигрәк тә муниципаль районның җитәкчелеге, башкарма комитет җитәкчелеге, район җитәкчелеге белән берлектә менә шушы эшне беренчедән аңлата белү, күрсәтә белү, ул менә аның дипломатик ягын тагында күрсәтә безгә. Чөнки һәрбер эшнең максат бурычлар куйган алдыннан син аны дәлилли белергә тиешсең. Менә бүгенге дәлилләү мәсьәләсе аның тулысы белән менә шул хакимият органнары белән нигезгә салынган. Бөтен татар конгрессы белән бик тыгыз эшли, Аккалфак оешмасы. Менә үзеңә шушындай милли җанлы кешеләрне тарта белү, бигрәк тә хакимият органнарында андый кешеләр белән эшли белү, миңа калса бүген менә шушы Югары Осланда милли мәгариф үсешенең бер шундый күркәм бер рецептыдыр. Һәрбер җирлектә милли үзаңы югары булган кешенең эшли белүе, аның менә булган сәләтен җигә белү шушы эшкә, ул менә төп күрсәткеч. Туган телебезне саклау, ана телендә белем һәм тәрбия бирү өчен шартлар тудыру, телебезне үстерү, буыннардан буыннарга тапшыру
барыбызны да борчыган иң төп сорау. Әлеге сорауга җавап эзләү юллары табыла бара. Сораулар туа тора, җаваплар табыла бара. Бүгінге шулар, мен Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.